Россиянең төньяк өлеше, ягъни Санкт-Петербургтан алып Калининградка һәм Ненец автоном округына кадәр барлыгы 11 төбәктә татарлар биредә елдан-ел кими бара. Һәр хәлдә җанисәп мәгълүматлары шуны күрсәтә. 1989 елда биредә 106 мең татар яшәгән. 2002 елда алар бары тик ни өчендер 84 меңгә генә калган, ә инде 2010 елда бары тик 69 мең генә. Ягъни соңгы 20 ел эчендә 3тән 1 татарларның юкка чыккан дигән сүз. Ни өчен? Алар кайда? Һәм бу сорауларга ничек җавап табарга? Siz nişik kine etseniz de, ben Şamlıyım. Sankt-Peterburg'da 32 ming tatar yaşaganda, ülkesinde 8 ming tatar yaşaganda, siz özünüz basalar көп mekani. Nişep biz alarını yoğalttık diye aytandım indi. Nişep alarını tatar kategorisinden бүтән millet kategorisine çıkkanlar. Milli Şura рәисе фикре белән милли җәмәгатьчелек тулысынча килешә диярлек. Петербургның татар мөхтәрияте рәисе Рәис Яркеев чынлыкта татарларның саны бермә-бер күбрәк дип саный. Дөрес цифрны беркем әйтәме? Кем әйтәс килми? Без хәзер туры сөйлибез. Ярыймы? Туры сөйлибез, ничек булар? 1703 елны монда Питерны ремонт ясаганда реставрация Питерманда килгәннәр 31 мең татар бит. 31 мең татар, анда 31 мең 200. Азакы переписте 10 ел назад булганда. Аны yazганнар 31 мең 200 дип. Ну, бездән лекциялар сабанту үткәргәндә 100 хәтлем 100 мең кеше җыела, нигәт татарлар без как бу атыттан китәек. Что-то назад, безнең тоже пресс-конференция сабантуалдан булды. И опять шундый вопрос. Нигәт татарлар мәктәп 620 мең. Мен әйттем, аны, конечно, күбесе әйтә башлады. Каян таптыгыз, тигә була. Мен әйттем, аларга сез каян таптыгыз 31-не. И все бит әйтә. Не важно, как ты голосуешь, главное, как ты считаешь. Вот улда, без үзебез, бәлки перепись ясаса идек татарларны, бәлки без күбрәк тә булыр идек. Алар качан перепись уза, мин ошанмын, что бездә шул аз татарлар ди. Бәлки бездә 100 мең, бәлки бездә 300 мең. Чынында, Петербургка килүче иммиграцияны исәпкә алсаң, җанисәп нәтиҗәләре сорау уята. Татар студентларының гомумән яшьләрнең бу шәһәргә тартылуы гадәти күренеш. Әле җирле татарларның да гаилә корып ишәюләрен санасаң. Быелгы халык саны алуда мин бу сан артык үзгәрер дип уйламыйм. Чөнки беренчедән татарлар килүе ул процесс монда бар. Татарлар монда киләләр. Чөнки беренчедән монда иң көчле уку йортлары һәм техник яктан, шулай художество ягыннан, бүтән яклардан һәм монда килгәннәр монда калалар да 50% монда кала. Һәм дөресен әйткәндә, менә ул безнең эшебездә шуннан гыйбарәт, без уку йортларында студентлар белән даими очрашуларны алып барабыз. Шул ук вакытта Россиянең Төньяк Көнбатыш федераль округына кергән төбәкләр арасында халык күпләп читкә күчеп киткән урыннар да шактый. Мәсәлән, Коми. Соңгы 30 елда аның халкы 400 мең кешегә кимегән. Татарлар да 26 меңнән 10 меңгә генә калган. Мурманск өлкәсендә дә милләттәшләребез 2 тапкырга азайган. Хәзер анда 5 мең ярым татар яши. Күбесе китә, потому что бездә вакыт җитә дә, пенсиягә чыгалар да, и китәләр, ниләр, якын җирләрне, Татарстанга, ниләргә, бөтенсе шуның өчен кимә була. Телләрен беләләрме әле? Телләрен беләләр, ну, күбесе оныта инде, оныта тиха гына. Ну, без шуның өчен эшлибез, чтобы онытмаска, татар телен күтәрергә, биек татар телен сөйләшергә тырышабыз. Быелның сентябрында узачак халык санын алудан нәрсә көтәргә соң? Мне кажется, мы увеличились больше все-таки. Просто вот сейчас посмотрим по переписи, как бы вот донес до наших земляков, что не стесняется, пускай пишут на переписи, обязательно указывают свою национальность. И я думаю, что этим, как сказать, мы добьемся больше числа татар в нашем регионе, потому что они просто стеснялись раньше об этом писать, говорить. А что изменилось? Ну, во-первых, приток народа, тем, что у нас округ-то нефтяной, людей стало больше, и
люди стали, как сказать, видеть нашу работу, то, что мы пропагандируем нашу татарскую культуру в нашем округе, и они этим гордятся теперь, и они как бы горды, что они татары. Быелгы җанисәптә халык электрон төстә катнаша алачак бу татарга арадашчысыз үзен татар дип язарга мөмкинлек бирәчәк, ләкин булай дип язар өчен милли узаң булуы да зарур. Шуңа да быелгы кампания милләт алдында зур сынау булып тора. Айза Шаймарданов, Татарлар, Санкт-Петербург.